Мин берничә аптекаларга кирип чыктым, амоксиклав юк. Эльвира Нәгыймова эш бала үстерә. Күптән түгел кеше кызлары авырып китә. Табиб антибиотикка рецепт язып биргән. Әмма ул аны бер даруханәдән дә таба алмаган. Аптекаларга баргач, амоксиклав ник юк, кайчан була дип сорадым. Әйттеләр, үзләре белмиләр. Моның чыннан да шулай микәнен ачыклау өчен без 2 көн дәвамында Казанның Мәскәү, Идел буе һәм Совет районнарындагы берничә даруханәгә бардык. Берсендә дә бүген амоксиклав юк. Зурларныкы да, балаларныкы да. Скажите, пожалуйста, есть амоксиклав у вас? Именно амоксиклав? Есть амоксиклав детский в виде порошка. Девушка, подскажите, пожалуйста, есть амоксиклав? Нет, амоксиклава нет. А вы можете подсказать, когда будет? Потому что несколько аптек обошли, нет амоксиклава. Даруханәләрдә препаратның соңгыларын берничә атналык алып бетерделәр диләр. Кайберләрендә инде берәр ай сатуда юк. Фармацевтлар үзләре моны авыручылар арту белән бәйләп аңлата. Тәэмин итүчеләрнең складларында юк диләр. Амоксиклав 2 атналык бар иде ул. Хәзерге вакытта юк, заказда бирә алмыйбыз, поставщикларда юк. Сораучылар, врачлар рецептларны язалар, но әлегә бер кайда да юк. Ала да алмыйбыз. Без йөргән даруханәләрдә сатыла торган ул антибиотик Словениядә җитештерелә икән. Аның ни өчен шулай кискен юкка чыгуын Россиядәге тәэмин итүче оешмадан сорадык. Анда әйтүләренчә, амоксиклавка ихтыяҗ чыннан да арткан, әмма ни өчен аны күбрәк кертеп булмавын әйтмиләр. Компания амоксиклав препаратын Россиягә алып кайтуын һәм дистрибьюторларга таратуын дәвам итә. Антибиотикка ихтыяҗның кискен артуы шул ук вакытта җитештерү куәтенең шикле булуы хәзерге хәлгә китерде. Ягъни препаратның кайбер төрләрен ихтыяҗны канәгатьләндерерлек күләмдә җитештереп булмый. Бу Казанның 18-нче сырхауханәсе. Монда 76 мең кеше беркетелгән. Узган атнада 178-нә ОРВИ диагнозы куелган. Бу аңа кадәрге атна белән чагыштырганда 2 тапкыр күбрәк. Чир катлауланса, пациентларга антибиотик язмыйча булмый диләр. Вируслар, шулай бактериялар аркасында барлыкка килергә мөмкин. Әгәр бактериялар аркасында авыру, антибиотиклар кулланырга ярый. Вируслар барлыкка китергән авыру аркасында антибиотиклар кулланырга ярамый. 11-нче балалар сырхауханәсенә 25 мең кеше беркетелгән. Бер педиатр көненә 30-50 малай кызны кабул итә. Әмма нәни пациентка антибиотик язганча, әти-әниләр аны үз билдеге белән алганча, аның тискәре якларында уйларга кирәк дип белгечләр. Не только амоксиклав. Без бер дару гына түгел, составында амоксициллин булган башка препаратларны да яза алабыз. Даруханәләрдә сайлау мөмкинлеге зур, әмма тагын бер әйтәм. ОРВИның беренче билгеләреннән үк антибиотик куллану киңәш ителми. Амоксиклав кебек антибиотикның бары тик табиб кушуы буенча гына кулланырга кирәклегенә Россия белгечләре дә басым ясый. Бактың исә бүген аның даруханәдә булмаудан кешеләрнең борчылып запаска дип алдан алып куюлары һәм сезонлы ауруларның артуы белән бәйле диләр. Өстәвенә составында амоксициллин булган препаратларны Россия фармацевтика оешмалары да җитештерә. Шуңа ул юкка чыкмаячак дип ышандыралар. Такой же антибиотик, точно с тем же действующим веществом. Ауру белән көрәшә торган матдәсе шундый ук булган дарулар Россиядә дә җитештерелә. Шуңа проблема булмас. Табиблар рецептка гадәттә препаратның исемен түгел, нәкъ менә шул авыруга каршы көрәшә торган матдәсен яза. Андый матдәле антибиотиклар җитәрлек. Хәзер кайсыдыр даруханәдә юк икән, бу бары тик сезонлы аурулар артып, аны күпләп сатып алуларына гына бәйле. Даруның вакытлыча юклыгына Россиягә карата кертелгән санкцияләрдә шикләр ябылу да йогынты ясамый дип белгечләр, чөнки санкцияләр даруларга кагылмый. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы.